сәгатьтә минем яраткан Туган тел телеканалының сер итеп кенә тапшыруның тамашачылары. Эфирда мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Бүген мин сезнең һәммәгезгә дә һәрвакыттагыча бәйрәм кәефләре теләп, изге сәгатьтә хәерле нияттә дип Туган тел телеканалының 17нче яңа концертлар сезоны ачылышына багышланган концерттан репортажны дусларым тәкъдим итәм. Әйдәгез бергәләп матур шушы бай, нурлы, иң текә җырчыларның иң матур хитларыннан торган тамашага сәяхәтне бергәләп башлыйк. Дуслар, менә хәзер безне сәхнәгә чыгарылды. Һәрбер артистның ул теге яңа кагыйдә инде ул, электән калган кагыйдә. Сәхнә матурлыкны ярата. Менә шул матур кызлар безне матурлыйлар. Рәхмәт сезгә. Сер итеп карыйсыз. Сәхнә арты дуслар, сез яраткан сәхнә арты бүген кемнәр бар икән сәхнә артында? Монда инде безнең Туган тел телеканалының алыштыргысыз хезмәткәрләре монда баралар, тегендә баралар, йөгерешәләр. Бүген безнең бик җаваплы проект, безнең әйтергә кирәк, һәрбер проектыбыз бик җаваплы. Һәм инде аның өстенә Туган тел телеканалының командасы һәрвакыт шундый намус белән хезмәт итеп, тырышлыгын, бүтән көчен салып эшли. Безнең хезмәткәрләр, Ирина Валиуллина үзе басып тора, нурлы йөзе безнең хезмәткәребез. Ирина, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, Роза. Бүген Иринаның шундый матур тормышындагы вакыйга дип әйтсәм дә була. Туган тел телеканалында да вакыйга. Бүген Ирина концертны алып барачак, үзенең әлбәттә инде шулай хезмәттәше белән Илмир белән, әйме? Ирина, ничек кайфләр, әзерлек ничек, күңелеңдә нинди хисләр тантана итә? Кайф яхшы, әзерлек тә бик җаваплы эш булгач, ныклап әзерләндек. Шуның өчен репетицияларны ясадык. Аллага шөкер, барысы да тәртиптә. Исән-сау, матур итеп, күңелле итеп, яхшы күтәренке кайфләр белән финалына чаклы бер дулкында барып җитербез дип ышанып калабыз. Ярый, без сезгә уңышлар телибез. Миңа калса Илмир белән алып бару ул үзе бер бәхет. Әле Илмир белән дә без әңгәмәне сезгә күрсәтербез, хөрмәтле тамашачылар. Иринага инде янәдән уңышлар теләп узатабыз. Привет. Рассказывайте, когда ехали? Нормально койды. Килеп җиттек. Менә Шарабҗан күчтәнә җитте Җәмилә дигән бейсболканы алып килдем. Мин нигә тамашачыларга күчтәнәч буларак Татарстан күчтәнәче Башкортстанга шуңа күрә бар да әйбәт булыр дип ышанып каласы килә. Туган тел телеканалы яңа сезон ачылышына багышланган концертын башлап җибәрә. Берничә мизгелдән кем башлый дип сорыйсызмы? Үзе Исия Яткар кызы Бадридинова вакытларга килеп җиткән. Хәерле кичләр, Исия. Хәерле кичләр, Роза, хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар. Мин чын күңелдән Туган тел телевидениесын матур бәйрәме белән тәбрик итәм. Ашкынып килдек, сагынып килдек һәм иң беренче концертны башлыйбыз. Менә барда нормально булыр әле. Конечно, ала берсе. Һәм инде яңа күлмәк белән, әйме? Бу яңа сезон яңа күлмәк. Исия, сер итеп кенә яңа сезоныңа үзең ничә күлмәк тектердең? 15. Аллага тапшырдык, 15 күлмәк. Бер күлмәк белән икенче күлмәкнең алышыну арасы иң кыскасы 15 секунд. Без сиңа уңышлар телибез, әлбәттә. Иң кыйммәтлесе, Исия. Әйтмим инде. Давай инде ничә, хотя бы от. Менә кара, кемгәдер ул вообще эштен булып күренергә мөмкин. Без кемнәр турында уйланабыз? Семья гына әйт. 5 миллионга күлмәк тотым. 5 миллионга күлмәк буламы дип утырып берәрсе менә. Күрәсегез килсә күлмәкләрен инде әлбәттә Исия Бадридинова катнашкан концертлары һәм үзенең концертларына килерсез. Дәядә мени кайф яхшы булсын. Булсын барыбызныкы да. Рәхмәт Исия килгәнегез өчен. Уңышлар телибез. Бу концертны башлау ул сезгә бик сез бит гомумән өйрәнгәнсездер тамамларга. Бик әйбәт әле тамашачы свежий чагында чыгам. Үземдә свежий тамашачы да. Свежий тамашачы, свежий.
Менә бу свежий дигәннән чынлап та бит инде артистларга һәрвакыт тышкы кыяфәттә, ичке дөньяда свежий, чиста, якты булсын өчен Исия Бәдретдинова нәрсә эшли икән? Йокы ләкми бит инде җүннән. Ләкми. Ял. Монча шулай керергә вакыт юк. Беләсеңме ничә үлем? Ни өчен әйтәләр, ни өчен син картаймыйсың? Нигә мин картаймыйм? Потому что менә картлык мине эзләп киләме? Ишекне шакый, ай, мин опять өйдә юк, опять гастрольдә. И все, китә дә бара, поэтому картаймыйбыз. Тәгә. Постоянно эштә. Тота алмый теге. Димәк, картлык өйгә килә, өйдә торырга түгел дигән киңәш бу. Гел йөреп торсагыз тота алмый. Чынлап та менә өйгә дигән фикергә бик матур кичә социаль челтәрендә иңнең кисәк кенә видеолар урнаштырдым да әйтәм, шушы матур өендә яшәргә вакыты гына да юк бит менә моның. Вакытым юк. Әле мин Киләме шулай яшисе, Исия менә мәле пенсия баларда кыймаклар пешереп, ашларсыз пешереп. пенсиягә чыккач. Әле анда кызык итеп язалар. Сез шундый өегездә чисталыкны ишек тотасыз. Кайтканым юк, потому что. Кем аны пешерә? Яратабыз, хөрмәт итәбез. Сөйләшеп туеп булмый, әмма дә ләкин башарга, шулай ук Исиягә әзерләнергә кирәк концертны. Бездән аерылмагыз, сер дип кенә тапшыруы. Туган тел телеканалы. Исәнмесез? Хәлләрегез яхшы? Өтебез әйбәт кенә, Аллага шөкер, рәхәтләнеп киләбез туган телнең ненә. Рәхмәт инде. Безгә сезгә рәхәтләнеп шундый тамаша әзерләдек. Бүген шәп булачак. Кәефләрегез яхшы булсын. Сер дип кенә әйтегез, ничә сумга алдыгыз билетны? Сез вообще белмисез бәясен дә билетлары. Сез вообще бәхетле кешеләр. Сез булар, алар 3 ай элек алып куйганнар да билетларын туган телнең концертына. Бәясен дә онытканнар. Не имеет значения безгә. Ох, вообще яратам. Артистлардан. Ә менә Роза Хәйруллина сезнең шай сыпырга, шәйме концертына сезнең кәефләрегез тагын икеләтә яхшырак булачак. Бисмилла, бисмилла. Илмир, бәйрәмнәр белән сезне. Бәйрәм белән үзегезне, бу дөресрәге сезнең бәйрәм, без сезнең бәйрәмдә шуның бер бәләкәй генә урын алып торсак, бик канәгать, чөнки Уфаны яратып киләбез. Аның бу сүзләрне мин генә түгел, бөтен артистлар да әйтәдер инде. Без башлыйбыз проектын 3нчегә алып барасың, ялгышмасам. Әйе, 3нче ел. Бу нәк туган теленең сезон ачылу тантанасының алып баручысы, ничек әйтергә, штатлы алып баручысына әйләнеп барасыз. Сезнең ярдәм белән инде үзегезнең брендка әйләндереп киләсез. Шуннан да менә туган теленең менә тамашасының инде җылылыгы бар, рәхәте бар. Мин монда чакырмасагыз да хәзер инде ел саен килергә әзер. Илмирга зур рәхмәт, ул шул кадәр рәхәт алып баручы, рәхәт кеше, аңа таянып эшләргә мөмкин. Рәхмәт. Һәм дә төрле яклап талантлы, сәләтле һәм без үзебезнең тамашачыларыбызга ниндидер бер музыкаль бүләктә җиткерик әле. Рәхәтләнеп хәзер мин монда без бит инде күренә торган гына өлеше. Алып баручылар ул инде менә иң соңгы этапта кушыла торган матур күренә торган өлеше, ләкин аның артында зур хезмәт, анда тавыш операциясе дисеңме, сәхнә оештыручы, ул хәтта билетын ясатырга гына да менә күпме хезмәт. Шуңа күрә монда ярдәмсез булмый, шулай ук иганәчеләргә дә, спонсорларга да бик зур рәхмәт. Ә бездән инде бер матур гына бүләк. Хөрмәтле дуслар, беләсезме, мин сезгә хәзер кемне күрсәтәм сәхнә артында? Кемнең ничегрәк концертка әзерләнгән мизгелләрен ял итеп безгә күрсәтәм? Ул безнең Руслан Кәрәметдин. Руслан, хәерле кичләр. Исәнмесез, хәерле кичләр. Мин борчыдым буга инде сезне, Руслан, сез шундый рәхәтләнеп җайлап кына инде безнең шушы яңа диваннарыбызда ял итә идегез буга, әйме? Салкын тигән просто теге хәлем бик. Сез шак кына ширләп киттегез. Без сезгә сәламәтлек телибез. Артист кешегә бит ул һәрвакыт сәламәтлекне тонуслап торырга кирәк, әйме? Шир теге сорап келмей бит инде. Хәзер теге вирус йөри, сентябрь айы. Ничек соң сезнең үзегезнең алай да әле яңа сезонга әзерлекләр, Руслан? Сезнең өчен дә яңа сезон башланды бит инде, бит. Башланып кына китәбез, 28-дән Казаннан. Алла без әзерләнәбез инде. Яңа җырларны өйрәнәбез. Кулкынанасызмы сез гомумән менә яңа программаны төзегәндә шаккатыр булыр микән тамашачына? Ничегрәк бу елны тагы да сценарийны уйларга микән дип менә шушындый уйлар сезне борчыймы? Борчу һәр вакытта да бар инде, чөнки теге әле пока не обкатанный концерт, яңа җырлар, яңа сүзләр. Шуның өчен теге 1, 2, 3, 4, 5 концерт барыбер әле борчулы булачак.
Борчу турында сөйләшеп киткәч, Руслан, безнең Туган тел телеканалының сер дип кенә тамашачылары шул хәтлек сезне яраталар инде. Андагы сезнең тапшыру астындагы комментарийларны укысагыз, үзегез вакытыгыз булып берәр укыгыз әле. Кәефегез төшкәндә укысагыз тагы да яхшырак булыр. Анда шундый сезгә уңай сүзләр. Менә эш киңәш Руслан Кәрамутдиновтан борчылуны басыр өчен. Менә бәлки сез үзегезнең тәҗрибәдән чыгып әйтерсез. Эш киңәш әйтегез әле. Эш киңәш хәзер әйтегез тамашачыларга. Кеңеш Менә борчылган вакытта үзеңне кулга алыр өчен эш киңәш Руслан Кәрамутдиновтан. минем уйлавым буенча борчылырга кирәк түгел. Борчу белән теге борчылып йөрсәң, берәй-бер дә үзгәрми дигәндәй. Депрессиягә бирелеп, нәрсәләр теге төшенчелеккә бирелеп яшәргә кирәк түгел дип саныйм. Һәр вакытта да бөтен проблемаларда ул тормышта решация ителә. Саумысыз, хәерле кичә кем китеп бара? Ришат, син нишләп минем белән исәнләшмичә алга китеп барасың? Эшләмисез. Килегезен тәтишкә. Ришат Фазый Әхмәтов тәтишкә үзләре бүген сер дип кенә тапшыруында тагы да бер тапкыр бәйрәм белән сезне бүген бездә бәйрәм. Кайдыр ашагасыз да? Бәйрәм белән барлык тамашачыларны бәйрәм белән. Без әле самолет белән килеп төштек, шуңа күрә юлдан килеш кенә әзерләнәбез менә концертка чыгарга алабыз. Сен сау килеп җитүегез белән кәефләр яхшымы? Тәтишкә дип дәшсәм дә инде гафу итегез. Эльмира, ә сезгә ничек менә ошый тәтишкә дип дәшсәләрме, Эльмира дипме? Эльмиралар күп тәтишкә бер. Тәти кыз, татар кызы, нәрсә тәтишкә. Ярый, әлегә алайса озак борчып тормыйбыз. Әзерләнергә сезгә мөмкинлек бирәбез. Хәлләрегезне белдек. Күтәнәке кайфын тагы да сезгә өстәп бирәбез. Уңышлар. Вперед, уңышлар. Без дә сезгә кайфның иң яхшысын телибез, дусларым. Телеэкраннар аша булса да сез аларны тоясыздыр. Бүген исегезгә төшерәм. Туган тел телеканалы яңа концертлар сезонын башлый һәм без шушы концерттан сезгә иң кызу мизгелләрдән торган репортажны тәкъдим итәбез. Әйдә, актарыш калай, Хәерле кич, Туган тел телеканалының моң сөюче тамашачылары. Бүген без сезнең белән яңа иҗат мизгеленә аяк басабыз. Бәйрәм белән дуслар. Исәнмез, хәерле кичләр. Сез гаиләгез белән килдегез, гаиләме, әллә инде гаилә түгелме? Иптәш белән. Гаилә, әлбиттә. Ничә ел бергә яшисез? Ярый. Ничә ел концертларга йөрисез? Туган телнең менә 17нче концерт сезоны башланып китте. Сез ничә ел дәврендә йөрисез бу концертларга? Вакыт булган саен килгәләй беребез инде, бик ошый безгә. Концертка ничә ай элек билет сатып алган идегез? Августта алганым. Шулай бер ай алдан, әйме? Әйе. Урыннар яхшы, концерт яхшы? Беренче рәттә отырабыз. Туган тел, желаю процветания, побольше концертов, побольше радости нам приноси. Мы будем рады приходить на каждый концерт. Рәхмәт сезгә. Aşılğanını görmey kalma. Yaratmasan böyle gitmezsin her gülde. Mine yalanı ötülerge salma. Şallarını gül tulay sevme. Hürmetli тамашачылар, изге сәгатьтә хәерле ниятте. Туган тел телеканалының 17нче сезонына багышланган концертыбыз дәррәү шундый алкышлар белән һәм әлбәттә Исия Бадретдинов чыгышы белән башланып китте. Залда алма төшәр урында юк. Кәефләр яхшы. Сезнеке дә шулайдыр дип ышанып калам. Şallarını gül tulay sevme. Aşığım tatlı suyup isterme. Seni unuttum sözümü de üzümü de. Eminsiz yaşarım. Haydi takışlar. Концертның башыны ошады Исия Бадретдинова просто супер. Seni unuttum sözümü de üzümü de. Eminsiz yaşarım isterim de. Hadi bulay. Acayip. Hey. Hürmetli
Hörmətli tamaşaçılar, küpləriniz indi tanıysınız, anlaysınız. Benim yanışımda bizim Tuğan TR telekanalının general direktoru Vahidov Azatqali Nurulu özü basıp tura. Hayırlı kişler beyram bilen sizni, hörmətli Azatqali Nurulu. Rahmat, biz başlayız. Konsert sezonunu başlayız bugün. Nindi maqsadlar bu yılga barmı, nindidir ekskluziv proyektlarga umtulular. Nəsələr kütə bu yılga яңа konsert sezonunda? Bugün bu yıl big көп проектлар было. Big Kazak и Moskvada, Sibir'de, Поволжье şehirlerinde, Башкортостанда bir neçe kolada уже yürüdük. Октябрьский, Нефтекамский, Белебейде уже konsertler bizim buldu. Big motor ötті, open air tışta. Мындай җитәкчеләр булгандай һәм әлбәттә безнең алыштыргысыз шулай ук каналыбызның эшләрендә зур өлеш керткән Павел Волонихин булганда шундый команда эшләгәндә барса яхшы булачак, башта сыйфатлы булачак. Рәхмәт сезгә Азатгали Нурулы, Туган ТР телеканалының үсешенә көч керткәнегез өчен. Командаға рәхмәт. Һәр безнең яраткан тамашачыбызга. Бүгінгі концерт Туган ТР телеканалының açılışına, сезон açılışına bağışlanған бит инде, әймен сезгә шыймы? Едик на Фаше, мен 2 ай элек билетны алган идем. Көндә, мне кажется, шутладым мен сәгатьләрне, когда концерт уже башлана. Сез исегездә калдырыгыз, хөрмәтле тамашачылар, Туган ТР телеканалы оештырган проектларга чынлап та менә сез дөрес эшләгәнсез. Билетларны 2-3 ай алдан алып куярга кирәк, чөнки алар шул хәтлек зур тизлектә сатылып бетә. Ни өчен? Чөнки бездә, безнең составта иң төгә җырчылар. Шулай бит. Нәкъ шулай. Тамашачылар, сезнең каршыгызда премьера төркеме егетләре үзләрен шундый бик иштәлекле, мәгънәле кеше чыгышлары белән тамашачыларның күңелләрен күрделәр. Хәерле кичләр, егетләр, бәйрәм белән сезне. Хәерле кич, бәйрәмнәр белән. Сезнең күңелдән котлайбыз. Һәм тамашачылар да шулай ук. Ничек сезгә менә сезон ачылышы, яңа гына беренче концертларыбызның әле тамашасы бар әйбәт. Тамашачы ничек? Нинди энергетика залда? Энергетика вообще бик шәп. Тамашасы менә булай. Молодцы. Бик әйбәт, каршы алдылар. Менә 3 егет эш исбетене бер төркемдә, әйме? Күп буламы шундай очраклар, килешмәгәнлекләре, бер-береңне аңламаганлыклар, төрле фикерләр, төрле күздә. Еш буламы шундай очраклар? Иҗат бит. Ну, булай инде ул сәнгатьтә. Әлбәттә, без бер знаменательгә гелдә киләбез һәм инде бергә ничектер ундый моментларда эшләргә тырышабыз инде. Кайсыгызның сезнең күңеленә, башына дип әйтергә кирәк идеялар күбрәк килә? Бармы сезнең генератор идея төркемегездә кемдер? Шигездә. Шигездә. Ярый, егетләргә уңышлар теләп калабыз. Туган тел бәйрәмең белән сине. Бәйрәм белән. Yaşıgana ömürkenin kadrin bilip Xuday birgen her minuttan bäxetler urib Yaşıgana ömürkenin kadrin bilip Xuday birgen her minuttan bäxetler urib Исәнмез, хәерле кичләр. Сәмсез. Сезгә безнең концерт ошыймы? Бик тә ошый. Нәрсәсе белән ошый? Ошылар бүген. Мотор итеп җырлыйлар. Сез кемгә кушылып җырладыгыз бүген? Бөтенесенә дә белгән җырларымны. Ничек хәлләрегез? Хәлләребез әйбәт. Ни өчен әйбәт ул бүген сезнең хәлләрегез? Яратып концертка килдек. Көтеп алган концертларыбызга килдек. Туган тел каналын нык яратабыз. Концертларны нык итеп яратабыз. Исәнмесез? Исәнмесез.
Siz Totaşa ничә сүз өйрәндегез? Әйе, Totaşа сөйләшә беләсезме? әйе, татарин. Аха. Нинди сүзләр беләсез? Әйтеп китегез әле безгә. Я из Бугулма. Әйе, Jalil меня зовут. Җәлил. Әйе, әйе. Җәлил, исәләме Җәлил? Аха, әй татар малай ярый. Җәлил, ничек сиңа безнең Татарстан, Исия Бәдретдинова төркемендә эшләү сиңа ошыймы? Әйе, эшима. Әйе. Аха, әйе. Ошый диде, ул ошый диде дуслар. Сау булыгыз. Рәхмәт. Кызларда кавышын бәхетле бул икиргән. Ай-ай-ай, мәхәббәт килер кинә. Ай-ай-ай, яшьти бә минем йөрәк. Ай-ай-ай, күңел күя күбәләк. Ай-ай-ай-ай, бәхтемә син кирәк. Ай-ай-ай, мәхәббәт килер кинә. Ай-ай-ай, яшьти бә минем йөрәк. Ай-ай-ай, күңел күя күбәләк. Ай-ай-ай-ай, бәхтемә син кирәк. Хөрмәтле дуслар, концертыбыз шул хәтле кызу бара һәм инде безнең менә җырчыбыз Лилия Сабирова яңа гына үзенең чыгышын башкарды. Ничек хәлләр? Хәлләр гөлләр, әйбәт. Син безнең Лилия Туган тел телеканалының шушындай матур сезон ачылышына багышланган концертта ни теләкләр җиткерер идең безнең каналыбызга, гомумән шу концерт сезонына? Я поздравляю вас с открытием сезона. Желаю, конечно же, много зрителей, много новых песен. И увидимся на телеканале Туган Тель в новом сезоне. Туган тел, котлыйбыз сине! Берсеннән берсе матур җырчыларыбыз зауыклы чыгышлары белән концертыбызны бизи. Әлегесе мизгелләрдә Айгөл Сагынбаева үзенең хит җырларының берсен башкара. Күңелләр шундый нурлы энергетикага һәм дә ихлас матур моң энергиясенә күмелеп тирбәлә Айгөлнең тавышы белән бергәләп. Тулган яка коштар кагына торналардан яра. Хөрмәтле дуслар, Сәртип кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Сезнең каршыгызда Айгөл Сагынбаева, безнең шулай ук бик көттереп, сагындырып чакырган кунагыбыз. Айгөл, хәерле кичләр сезгә бәйрәм белән. Хәерле кич, байрам менән. Сез инде үзегезнең шундый хит җырларыгызны әле башкардыгыз, әйме? Ничек менә зал белән кайтаваз булдымы? Үзегез канәгатьме чыгышыгыздан? Бик канәгатьмен, әлхәмдүлиллаһи шөкер, менә ничек дип әйтәйем. Теге отдача булгас, вот искитмәле булды, вот прям рәхәтләнеп сыгыш яһаным һәм инде тамашачыларның шулай итеп мине дурлап кабул итүләре ул икеләтә зур бәхет. Чөнки тамашачылар сезне яраталар. Сагынып килгәннәр бүген дә әйтәсем килә, сагындырып кына йөрисез мондай шундый күп артистлар катнашкан безнең Солянка концертларында да, әйме? Сольник концертларыгызда бик сирәк. Менә былтырларны сез былтыргы сезон дип әйтәбез, әмма дә ләкин 2025 ел булды бит инде улаймы? Уфада да, Казанда да гөрләттегез концертларыгызны. Менә һәр ел сайын концерт куям дигән максат бармы, Айгөл? Максат әлбиттә бар. Менә әле Алла бирһә уйлап торабыз, әмма ләкин менә безнең яд көне куйган концертыбызды әле вот менә республика буйлап, республиканан ситтә, өлкәләрдә лә Алла бирһә менә йөреп узһак, иншалла Алла бирһә яңа программабызны әзерләй башлайбыз. Бик күп озак еллар ял иткәннән соң сәхнәгә кире чыктыгыз дип әйтсәк тә ялгыш түгел бит инде, Айгөл, әйбит. Ялгыш түгел, чөнки мин бит инде балалар тәрбияләүгә бирелеп киткән инем бит, әйбет. Һәм инде быел менә олы кызыбызга 12 яшь, уртансына 12, һәм инде төпсегебезгә 6 яшь була. Мин әйтәм, улар үтердәр дә менә шулай янан ысып сыгып китердәр, әйбет. Ә бит минем бит яраткан эшем ул йырлау, бит бала сактан килгән хыялым. Мин булай ташлап кына куймайм әле итеп, менә быел яңа йырдар өстендә эшләп, яңа концертлар өстендә эшләп, яңа йырдар яздырабыз. Һәм инде әлбәттә әйтергә кирәк, сезнең хәлә җифетегез дә сезне иҗатта бик нык куәтле, сезгә юлдаш терәк һәм канатландырып тора, шулай бит? Әйе, әлхәмдүлиллаһи шөкер, мин уны һәр вакыт кабатлап әйтәм, ул ысынлап та миңа Аллаһ Тәгалә бүләге, чөнки ул иҗатыма һич кенә лә каршы килмәгән, әмма ләкин мине менә шул дөрес юлдан, менә дөрес йырдарды йырла дип, әйбәт, әйдәп торысы, һәм инде бераз тынып торһам, мин бит тынып тордым, нигә йырдар яздырмаһың, нигә иренәһең дип, менә шулай алга өндәүсем ул әлбиттә инде иптәшем.
Һәм әйтергә кирәк, сөйләтеп кенә сезнең әле иптәшегез Гөл теге, "Ой, Гөл, афәрин, син булдырасың, матур җырлыйсың, яздыргансың, яхшы итеп кенә" дип тормый әйме? Сөйләгез әле бер генә булса да менә шушындый тормыштагы булган хәлне сез җыр яздырып кайткансыз, әмма дә ләкин ул канәгать булмаган, әйме? Шушы хәл үзегез сөйләгез әле, Айгөл. Ул ысынлап та шул 17-18 елдар ине. Мин сираттагы бер йырыбызды шулай яздырдым да инде. Кис менән безгә әзер вариантын ебәрделәр. Һәм инде ошо әзер вариантты кис менән тыңлап утырабыз иптәшем наушникта. Мин инде хәзер иптәшемдән мактау көтеп утырам. Чөнки ул һәр вакыт тыңлагандан соң "Молодец, матурым" дип әйтеп куялар, шул үзе миңа йетә. Һәм инде бу мәлдә шулай наушниктарын алып куйдылар. Һәм инде мине тәнкыйтьләй башланы. Был йырды булай йырларга ярамай. Был йырда тавыш күрһәтү кәрәк түгел. Был йырда хис менән йырларга кәрәк. Был йырда теге тыныс кына йырларга кәрәк. Һин был йырда йырдың исендә эшләмәйһең тин. Ярай, мин шулай күз яшьләренә тиклем сыктыла, үзем шулай үпкәләп сыгып киткән булдым. Йөренем дә кире гафу үтендем, чөнки мин аңланым шунда, ул бит дөресен әйтә. Ул мине теге яхшылыкка, дөреслеккә өндәй бит инде. Һәм инде икенче көндә киттем тагын яздырырга шул йырда. Һәм тагын шул хал кабатланды. Һәм инде ул да әйтә, әле һаман әле йырдың исенә инеп бетмәгәнһең, әйтә тагын ныграк эшләле йыр өстенә барып шунан гына яздырырһың дип инде. Һәм инде өченче тапкыр баргандан соң инде тагын көтеп утырабыз. Мин әйтәм, хәзер тагын берәй нимәһен табырдыр инде дип. Әмма ләкин менә шуныһында ул мине мактап куйды. Менә хәзер шулай йырлавың охшай. Һәр вакыт менә йырдың исенә инеп, йырды ничек дип әйтәм, аңлап, менә теге тотып кына йырлама, аңлап йырларга тырыш. Һәм менә мин үзем тамашасы буларак һиңа шуны әйтәм дип. Һәм шул мәлдән алып минең йырдарым аерылып та тора. Менә нинди хәләл җифете сер булып калсын дип әйтсәк дөрес булмас. Аның исеме, фамилиясе бит шулай билгеле шигырьләр язучы дип әйтеп, көйләр иҗат итүче хәләл җифете. Айгөл Сагынбаеваның үзегез исемен, фамилиясын әйтсәгез? Сер итеп калган. Күпләр инде аны аңладылар. Ничек кенә булса да, без сезнең гаиләгезгә дә, иҗат юлыгызга да уңышлар телибез. Барысы да яхшы һәм имин булсын. Рәхмәт. Туган тел бәйрәмең белән. Бүләгеңә яуап булып, яңгыраһын был йырым. Унда көнгәчә йөрмән, шатлыгым, бәхет нурым. Бүләгеңә яуап булып, яңгыраһын был йырым. Унда көнгәчә йөрмән, шатлыгым, бәхет нурым. Сез сер итеп кенә тапшыруын карыйсыз. Әниләр, төннәрен йоклыймы? Бу сорауга җавап тапмадым. Күргәнем булмады ялгыш та әнинең мин кирфеген какканын. Юк бугай. Әниләр йокламый. Вакыты юк аның йокларга. Балам дип, төне буе киеп, борчыладыр ул юк барга. Һәр баланың бишек очында төнге йокларын саклаган. Бүген концертта берничә шигъри тукталыш булды, шигъри мизгилләр булды. Тамашачыларыбыз тын алмыйча шушы мизгилләрдә сине тыңладылар, шундый матур алкышларга күмделәр. Без сокландык, без горурландык. Ә менә шушы мизгилләрдә син үзең нинди хис-тойгылар кичердең? Мин инде шигъриятны бик яратсам да, җырлый белмәгәч, менә шулай күңел шигырьгә тартыла, иҗатка тартыла. Мин аны тамашачыга җиткерергә бик тә яратам. Ә бүген инде шундый мөмкинчелек чыкты. Сәхнәгә чыгып, йөрәктән чыккан, йөрәктә туган, күңелләрне канатландырган шигъри сүзләрне аларга да җиткереп булды. Кайчакны әйтә алмаган сүзләрне менә шулай шигъри юллар белән бирсәң, ничектер рәхәт була да куя. Эстрадабызның якты артисты, хәтта әле үзе дә җәйләрдән чыгып китә алмыйча йөргән артист. Һаман да
мәтрүшкәләр җыючы, каршалык үзен Руслан Кираметдинов! Мәтрүшкәле шәйнең хуҗисларын кемнәр белми, кемнәр эшмәгән. Мәтрүшкәләр җыеп аланнарда я кайсы бызына йөрмәгән. Мәтрүшкәләр үскән аланнарда җыям килеп синең хисләрне. Мәтрүшкәләр үскән аланнарда Концерт замечательный. Мне очень понравилось. И подпевала очень много песен. А нинди җырга сез кушылып җырладыгыз? Нинди җыр чыга? Руслан Кираметдинов мәтрүшкәләр. Мәтрүшкәләр. Союзга Руслан Кираметдинов. Менә мондай шәп концерт, бик матур. Сыйфатлы концерт, әйме? Бик сыйфатлы, нык матур, нык күңелле, нык позитивный драйв. Во, туган тел молодец. Hörmətli tamaşaçılar, әлегесе мизгелләре сәхнәдә Руслан Кираметдинов үзенең матур чыгышлары белән тамашачыларны куандыра, мәтрүшкәләре җырап таратып өлеште. Әлегесе мизгелләрдә киләсе җырын шулай ук инде башкара Русланның моңы, Русланның энергетикасы әйтергә кирәк. Мәхәббәтле. Türlüsü bulgandır күгер, шуңа тула беринде. Күрәсең сөйүсә гадәт, шундый буладыр инде. Кадер менә бердән микән, әллә менә микән, алтыннарга күмәдем микән, әллә күмәдем микән. Türlüsü bulgandır күгер, шуңа тула беринде. Күрәсең сөйүсә гадәт, шундый буладыр инде. Руслан Кираметдинов! Кулларымда гармоннарым, үз телемдә җырлыймын, үз моңым бар, үз. Руслан Кираметдинов әле үзенең матур җырларын башкарып, яңа гына сәхнәдән чыкты. Руслан, син миңа бер генә бөртек булса да мәтрүшкә калдырдыңмы? Шул җырыңны шул хәт яраттык бит инде без. Мәтрүшкә быелны җыелды. Менә 21 ноябрь синең өчен бер кушак мәтрүшкә алып киләчәкмен, Алла бирсә. Алла бирсә инде. Бу җырны җыйнап та җыр турында сөйләшәсе килә. Син шушы хәтлек утышы булыр дип уйладың. Бу бит әле әйтергә кирәк, чак кына башка төрлерәк стильдә, бит синең репертуарыңдагы яңа җыр. Бу җыр дөрес әйткәндә миңа иң беренче ошамаган иде. Мәйтәм, теге минем стилистика түгел, теге мин әзрәк теге читләшеп тордым. Юл җыр шулай җырчыларга әйләнеп йөрде, әнвәргә баштан барып җитте. Аннарсын тагын икенче җырчыга барып җитте. Алар да ошатмадылар. Аннарсын мәйтәм, әйдә. Эшлибез дидек тә, шулай иттереп матур җыр килеп чыкты. Халык күңеленә үткән. Ныгытты. Хәтта гомумән рус телендә генә аралашып, рус телен аңлаган кешеләр дә миннән ул җырны сорап алдылар. Менә бу минем тәҗрибәдә булган хәл. Кем авторлары? Без бит менә җырларны авторларын да әйтеп китик әле. Бу җырның авторы Зөлфирәш Сафаргалиева. Һәм инде Батыр безнең дустыбыз, ул җырга бик нык косметический ремонт ясап, матур иттереп аранжировкаларын эшләтеп, шулай иттереп без шушы җырны җырлый башладык. Һәм син аңлагансың, сиңа мондый стильдәге җырлар шулай кирәк һәм утышлы бит. Кирәк дип саныйм, менә тагын шушындыйрак стильдәрәк бер җыр эшләнә әкрен генә. Бәлки мансы да кирип китер халыкка. Миңа калса, Руслан, син нинди җырны башкарсаң да, сине тамашачылар шу хәтлек нык җылы кабул итә, шу хәт яратар. Син менә әлеге алкышларны ишеттеңме? Син үзең шушы алкышларны кабул итеп өлгерәсеңме ул? Инде теге син чыгыштан соң артист дулкынлана, аңа шундый дәррәү алкышлар. Бу мәхәббәтне тоеп өлгерәсеңме син тәмен? Шул мизгелдә сәхнәдә. Тоям инде, җәп тоймаска, ул бит сизелә инде барыбер. Халыкның теге чын күңелдән кул чабулары барыбер йөрәккә май булып ята. Рәхәт, тагын да
нагырак эшлисе килә башлый, тагын яңадан мотор җырлар җатты килә башлый. Халык безнең илһам ул халык. Хәзер инде имиджыңа килгәндә дә, Руслан, әле сакал белән ничек? Хәзер өйрәндеңме? Үзгәртергә планнар бармы? Әле шушылай булып яшәргә син хәзер инде озакка шушылай калам, имиджымны калдырам дигән ният кылдыңмы? Белмим әле пока кырырга исәп юк. Башдан уйлагайм әзрәк, бәлки яңа сезонга кырыргамын дип тә инде. Әйтәм, шулай гына калсын әле әйтәм. Рәхмәт, Руслан, җавапларың өчен. Туган тел, яраткан каналыбыз, бәйрәмең белән сине. Туган тел телеканалының хөрмәтле тамашачылары, сер дип генә тапшыру әлеге мизгелләрдә беренче бүлеген генә тамамлый. Мин сезне зур түземсезлек белән киләсе атнада шулай ук икенче бүлегемне тәкъдим итәргә әзер булып көтеп калам. Роза Хәйруллина сезнең белән сау булаша, дусларым, үзегезне саклагыз һәм һәрвакыт күңелләрегездә җыр-моң тантана итсен.